Халык быел салкыннар бетүен түземсезлек белән көтте һәм ниһаять 3нче көн рәттән кояш үзенең җылысын кызганмый. Республикада бүген температура 27 градуска кадәр күтәрелде. Кешеләр күпләп су буйларына чыга. Бу Казанның Локомотив пляжы. Балалар да, олылар да су кыена. Су ничек? Нормально. Самый раз. Салкын түгелме? Yok. Ол салкын түгел, ол облагораживает. Наоборот, лучше даже. Мария Бояршона Казанга гаиләсе белән Санкт-Петербургтан килгән. Экскурсияләр арасында су кыйнап алырга булганнар. Идел Нева елгасына караганда җылырак ди. Всем любви, удачи, море, солнце и всего самого наилучшего. Кыйыну сезоны рәсми төстә ачылса да, әле суга кергә иртәрәк ди белгечләр, чөнки әле аның җылылыгы нибары 15 градус тирәсе. Ә сәламәтлек өчен иң кулай температура ул 20 градустан артыграк булырга тиеш диләр. Быел җәй соңга калып килде. 30 майдан соң гына башланды ди белгечләр. Узган ел инде 9 майдан соң эссе көннәр башланган иде. Җәй климат нормасына якын булачак дип фаразлый синоптиклар. Июнь аеның икенче яртысы җылы һәм яңгырлы киләчәк диләр. В настоящее время в Тихом океане развивается такое явление. Хәзерге вакытта Тын океанда температураның төшүе күзәтелә. Бу күренеш бөтен җир шарына йогынты ясый. Латин Америкасында корылык, Австралиядә көчле яңгырлар, Атлантикада тайфуннар көтелә. Тын океандагы үзгәреш җилләре безнең республикада кагылачак. Бу инде иртәгә үк сизелә башлый. Татарстанда яшенле яңгыр, көчле җил көтелә. Аның тизлеге секундына 24 метрга кадәр җитәргә мөмкин. Боз явуы ихтимал. Ялларга бераз су утачак. Һава температурасы +20-гә төшә. В случае усиления ветра, находясь на улице... Җил көчәгәндә урамда калгансыз икән, электр чыбыклары линиясе, йорт кәрнизләре, пыяла тәрәзәләре яныннан ераккарак китәргә тырышыгыз. Реклам баганалары һәм карт агачлар астына ышыкланмагыз, автомобильләрне дә агач астына калдырмау яхшырак. Июль җәй уртасы булуга да карамастан быел салкынчарак киләчәк. Аномалияләр көтелә дип фаразлый метеорологлар. Моңа Арктикадан кергән антициклон сәбәпче. Аның йогынтысында майда салкын килгән иде. Август аенда һава температурасы уртача 18 градус тирәсе. Климат нормасына якын була. Ә сентябрь җылы һәм коры киләчәк диләр. Бу мул уңыш җыю өчен кулай. Чәчү сынга калынса да, дымның мул булуы, бөртеклеләр, яшелчә һәм җиләк-җимеш өчен яхшы ди белгечләр. Бу көзге культураларга да, язгы культураларга да үсемлекләр бит башта тамырга үсәләр. Тамыр системасын ныгыту, тирәнрәк китү өчен бик яхшы һава шартлары булды. Алар бик яхшы үсеш алдылар. Хәзер инде икенче этапталар үскә таба үсәләр, безнең теге күчшене бара инде основном. Быел Татарстанда җәй 4 ай дәвам итәчәк ди белгечләр. Көзнең 1нче аенда җылы һава торышы белән сөендерәчәк. Чулпан Касыймова, Вадим Ларионов, Яңа Гасыр каналы.